Төркия башкаласы Анкарада 13 сәгать. Исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2026 елның 12 август шәршәмбе көне. Сез турыдан-туры эфирда Төркия Авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлы кыска дулкынның 17615 кГц яшьлегеннән 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А иярченнәре белән 3 тапкыр www.trtdinle.com интернет адрес аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinle таңла кушымтасыннан Вот-Ис радио каналыннан тапшырыла. Тапшыруларыбызның кабатлавын Казан вакыты белән сәгать кичке 8 яртыда интернет һәм иярчен аша Вот-Вес радио каналыннан тыңлый аласыз. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң Газзе ашлык шартларында ныклык, ихтыяр кеше һәм кешелелек исемле программасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр белән башлыйбыз. Иран, АКШ Иранга һәм аның төбәктәге берлектәшләренә каршы сугышын туктатканчы һәм Тәһранның блокланган фондларын ирекле калдырганчы Ормуз бугазының ябык калачагын белдерде. Югары милли куркынычсызлык шурасы җитәкчесе Мохсин Резай бу шартларны Кытай илчесе белән очрашуларда җиткерде. Шул вакытта АКШ илбашы Дональд Трамп Тәһранга ышанмавын һәм Вашингтонның стратегик су юлында тулысынча контроль урнаштыруын алга сөрде. Төркия Колумбияның Израильнең Голан калгулыкларын басып алуын легалләштерүгә кагылышлы белдерүен кискен гаепләде һәм бу халыкара хукукны җитди бозу дип белдерде. Тышкы эшләр министрлыгы бу төбәкнең Сүриянең аерылгысыз өлеше булуын белдерде һәм Берләшкән Милләтләр Оешмасы Иминлек шурасының 497 номерлы карарына сылтама ясады. Анкара халыкара җәмәгатьчелекне Израиль басып алуына каршы чаралар күрергә чакырды. Сүриянең суверенлыгына һәм җир бөтенлегенә яклавын яңартты. Венесуэла һәм Израиль Каракасның 2008-2009 еллардагы Гази сугышы аркасында дипломатик мөнәсәбәтләрен өзгәннән соң 17 ел узгач, консуллык мөнәсәбәтләрен яңартырга килештеләр. Килешү ике илнең тышкы эшләр министрлары арасындагы соңгы сөйләшүләрдән соң тәэмин ителде һәм консуллык хезмәтләре күрсәтү механизмын булдырачак. Бу адым Венесуэланың элекке лидеры Николас Мадуро АКШ хәрби операциясында урланганнан һәм Дельси Родригес вакытлыча ил башы вазифасына керешкәннән соң берничә ай үткәч ясалды. Саны мәгълүмат агентлыгы хәбәр итүенчә, Димәшк мәхкәмәсе элеккеге Сүрия дәүләт башлыгы Бәшәр Әсәдне һәм аның бер туганы Маһирны кешелеккә каршы җинаятьләрдә һәм башка җинаятьләрдә гаепле дип тапканнан соң, аларны читтән торып үлем җәзасына хөкем итте. Элеккеге дары куркынычсызлык җитәкчесе Атеф Нәҗип һәм тагын 6 гаепләнүче дә үлем җәзасына хөкем ителде. Мәхкәмә Бәшәр Әсәдне үтерү, җәфалау интектерү һәм канунсыз рәвештә кулга алу кебек җинаятьләр өчен иң югары дәрәҗәдәге карар кабул итүче дип тапты. Уешкан нәфрәт тикшерүләре үзәге мәгълүматларына караганда, Мичиган демократик сенатына кандидат Абдул Аль-Саидның ал сайлау җиңүеннән соң социаль медиада аны максат итеп алган мөселманнарга каршы язмалар 20 тапкыр диярлек арткан. Тикшерүчеләр аның җиңүеннән соңгы атнада көненә уртача 3099 исламофобия материалы теркәгәннәр. Бу сан ал сайлауга кадәр 155 булган. Күзәтү оешмасы басымның зур өлешенең Сәйитнең сәяси позицияларына түгел, мөселман шәхесен максат итеп алган мөселманнарга каршы сөйләмнәргә, һөҗүмнәргә нигезләнүен белдерә. Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. Индонезияның Бали һәм Ломбок утраулары арасында йөзүче паромда янгын чыккан. Андагы барлык 144 юлчы һәм экипаж әгъзасы коткарылган. Жакарта Глоб хәбәр итүенчә, вәкаләтләр янгынның җирле вакыт белән иртәнге сәгать 4 тирәсендә Балидан Ломбокка баручы Путри Ясмин паромында башлануын хәбәр итте. Җирле хакимиятләр якыннан үтеп баручы тагын бер Портлинг 2 паромының да янып торган паромдагы кешеләрне коткару эшләрендә ярдәм итүен белдерде. Паромдагы 144 юлчы һәм экипаж әгъзасының барысының да коткарылганы расланды. Янгынның сәбәбе турында әлегә рәсми белдерү ясалмады.
Дәүләт медиасына күрә, Кытай башкаласы Пекинда шәршәмбе көнне дә көчле явым-төшем дәвам итте һәм рәсми затлар туристик урыннарны ябарга, автобус сәфәрләрен һәм төзелеш эшләрен гамәлдән чыгарырга һәм югары рисклы җирләрдәге халыкны эвакуацияләргә мәҗбүр булды. Шәһәрдә 300-дән артык туристик җир һәм лагерь урыны ябылды. Шәһәр читендәге 4100-дән артык кунакханәдә ябылды. Якынча 250 автобус рейсы туктатылды. 10 метро линиясындагы поездларга түбән тизлектә хәрәкәт итәргә кушканнар. Синхуа хәбәр агентлыгы белдергәнчә, барлык пароход сәфәрләре дә туктатылды. Рәсми затлар тауларда урнашкан авылларда, биек булмаган урыннарда һәм су басу белән геологик афәт куркынычы булган калган җирләрдә яшәүче халыкның эвакуацияләнүен җиткерде. Пекинда сишәмбе көнне төшке сәгатьләрдән чәршәмбе иртәсенә кадәр уртача 23,5 мм явым-төшем теркәлде. Милли метеорология үзәге чәршәмбе көнне көчле явым-төшем аркасында саргылт кызыл төстәге сөрәнне яңгыртты һәм пәнҗешәмбе иртәсенә кадәр илнең зур өлешендә яңгырларның көтелүен җиткерде. Ливан парламенты илдә үлем җәзасын тулысынча бетерү турындагы канун өлгесен хуплады. Ливанның рәсми мәгълүмат агентлыгы хәбәр итүенчә, парламент үлем җәзасын бетерү һәм аны гомерлек төрмә белән алыштыру турындагы документны кабул итте. Юстиция министры Адель Нассар канунның кабул ителүен тарихи адым дип атады. Шул ук вакытта үлем җәзасын бетерү җинаятьчелеккә түземлелек күрсәтү дигәнне аңлатмый дип ассызыклады. Илдә соңгы үлем җәзасы 2004 елда Эмиль Лахут илбашы булган вакытта башкарылды. Мәгариф министрлыгында эшләүче дәүләт хезмәткәре мәктәп мөдире тарафыннан рөхсәт соравы кире кагылганнан соң килеп чыккан шәхси низактан соң 11 хезмәттәшен үтерүдә гаепле дип табылды һәм үлем җәзасына тартылды. Вьетнам хөкүмәте ясалма интеллект өлкәсендә кеше ресурсларын ныгыту максатында 2030 елга кадәр бу тармакта югары квалификациялы ким дигәндә 10 000 белгеч әзерләүне планлаштыруын белдерде. Vietnam News газеты хәбәренә караганда, премьер-министр урынбасары Ле Тен Чау 2030 елга кадәр тормышка ашыру планлаштырылган милли ясалма интеллект кеше ресурсларын үстерү программасын раслады. Ясалма фәһем өлкәсендә кеше чыганакларын һәм санлы үзгәрешне ныгыту максатында башлатылган программа кысаларында ясалма интеллект системаларын эшли алучы һәм идарә итүче тикшеренүчеләр, инженерлар һәм белгечләрдән торган кимендә 10 000 белгеч әзерләү күздә тотыла. Моннан тыш аерым өстенлекле тармакларда ясалма интеллект куллана алырлык бакалавр яки югары белемле 50 000 кешегә белем бирү һәм аларның булган күнекмәләрен яхшырту планлаштырыла. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр белән таныштыгыз. Газза ачлык шартларында ныклык, ихтыяр көче һәм кешелеклелек. Мөхтәрәм тыңлаучылар, игътибарыгызга Газза ачлык шартларында ныклык, ихтыяр көче һәм кешелеклелек тапшыру тизмәбезнең чираттагы чыгарылышын тәкъдим итәбез. Сәнәгать инкыйлабы белән башланган колониаль чорда колонизаторлар һәм басып алучылар яклаган аргумент һәрвакыт бер үк иде. Без төбәккә цивилизация һәм муллык алып килдек. Колониаль көчләр горурланган һәм өстенлек билгесе дип санаган цивилизация барлык әхлаксызлыгына, рәхимсезлегенә һәм гаделсезлегенә карамастан алар толаган җирдән барлыкка килгән. Ул аның атмосферасында җитлеккән һәм җирле халыкның геннарында кодланган. Алар бу цивилизацияны юк итә алмаганга, иртәме-соңмы бу җирләрдән китәргә мәҗбүр булганнар. Ләкин колониализм дәвам иткән. Фәләстиндә колониализм җәмгыятьнең иң төп берәмлегеннән, ягъни өйдән башланган. Йортлары тартып алынган халык лагерьларга ябылган һәм блокадага дучар ителгән. Бу буш җир турындагы фикерне тудырган. Шулай итеп, китәргә мәҗбүр ителмәгән колонизатор һәм барлык мөмкинлекләре белән мәңгегә таланган колония мөмкин булачак дип саналган. Ләкин басып алучылар исәпкә алмаган мөһим хакыйкать бар. Гармония һәм ярашу хакыйкате. Без яшәгән бу дөньяда бер урынның җирле халкы ул урыннан аерылмаган. Алар аның бөтенлегенең аерылгысыз өлеше. Ватанга ия булу, ул ватанның куаклары һәм үләннәре белән дә гармониядә булу дигән сүз.
Бүгенге көндә Газада дөнья бу гармонияның милләтнең яшәү өчен көрәшенең иң ныклы аспектыннан алып, мәхәббәт һәм сәнгатьнең иң нечкә эмоциональ аспектларына кадәр тәндә кан әйләнеше кебек кизүен дәвам итә. Әйдәгез, Газаның гармониясе һәм аңа карата башкарылган геноцид турында җәмгыятьнең иң сизгер өлкәсе сәнгать турында сөйләшик. Яшь шәһидне Әл-Ауда хастаханәсенә китерәләр. Егетнең кесәсеннән кызыл каләм белән "Мин сине бик яратам" дип язылган салфетка табыла. Безнең шәһид гашыйк булган икән диләр. "Мин сине бик яратам" дигән җөмлә бер кешенең йөрәгендә әрнүгә, икенчесенең телендә шигырьгә, ә башка беренең уен коралында халык җырына әйләнә. Әхмәт Муин Әбу Әмшә шуларның берсе. Ул вокал остасы. Барыгызга да сәлам. Хәлләрегез ничек? Мин барыгызны да бик сагындым дип башлый Әхмәт Муин үз видеоларын. Сугыш башланганчы ул Эдвард Сәйд консерваториясында музыка укытучысы булып эшләгән. Төньяк Газадагы Бәйт Ханун шәһәреннән гаиләсе белән киткәннән соң ул 12 тапкыр күченергә мәҗбүр булган. Израиль куркынычсыз дип игълан иткән һәр урында ул үлем һәм күз яшьләре китергән тирән яраларны күргән. Сугыш уртасында калган балаларны куркыныч тышкы шартлардан саклау, булган хәлләргә һәм хисләргә карата тагын да түземлерәк булу өчен ул йөрәгендәге яктылык белән хәрәкәт башлатып җибәргән. Үзе оештырган Газа кышлары җырлый дип аталган төркемдә ул музыканы терапия төре буларак кулланырга булган. Бу сайлау очраклы түгел, ә гасырлар дәвамында җәберләү, зулым кичергән һәм басымга дучар булган милләтнең ныклыгы, тәвәккәллеге һәм ихтыяр көче нәтиҗәсе. Әхмәт Муин үзенең шәкертләре белән булай дип җырлый. Туктама, дияле Җамали, юлда дәвам ит, Аллаһка ышан, шәһидләрнең каны кардамон кебек хуш исле. Ныклык һәм кайгы хәсрәт белән сугарылган бу җыр тиз арада бөтен дөньяга тарала һәм кешелекнең яклаган һәркем Әхмәт Муинның тавышына кушыла. Мин сине бик яратам. Бу сүзләр Газа шагыйре Мусаб Әбу Тухага барып җитә. Шагыйрь бу җөмләне сагыну хисләре белән әйтә һәм аның күңеленнән шигырь юллары кәгазьгә агыла. Кылагымда дронның бер кайчанда бетмәгән гөжләве, F-16ның күктәге тавышы, кычкырулар белән йортларга, кырларга, бәдәннәргә төшкән бомбалар, офык буйлап таралган ракета тавышы. Барысында бетер табиб бу тавышларны кылагымнан. Көлү тавышлары ишеттер мине йокыдан уятыр өчен. Минем тавышым газапланучыларның тавышы, исән калганнарның тавышы һәм шаһидләрнең тавышы ди Мусаб Әбу Туха. Мин сине бик яратам җөмләсе 16 яшьлек Фәләстин рәссамы Яра Юсуф Әбу Кувейкның рәсемнәрендә дә чагыла. Яра Юсуф булай ди: "Сугышка кадәр мин күбрәк якты төсләр куллана идем. Гази балаларының тавышларын дөньяга җиткерү өчен бу талантны кулланырга кирәк дип уйладым. Һәр рәсемнең мәгънәсе бар. Алар очраклы яки минем фантазиямнан гына түгел. Мин бераз су алырга тырышкан балаларның рәсемнәрен ясадым. Мин еллар буе кичергән ачлыкны, чатырлардагы яшәү шартларын, әти-әниләре белән юлда йоклаган балаларны ясадым. Булар барысы да психологияма тискәре йогынты ясады һәм мин кичергән һәр кайгы хәсрәтне, авырлыкны сәнгатькә әйләндердем." Яра Юсуф үз рәсемнәрен дә дөньяга без яшәргә телибез дип әйтергә тели. 23 яшьлек Рәгъде Билал Шейх Әл-Әйд рәссам, ләкин аның рәсем ясарга каләме дә, буявы да юк. Рәгъде Билал буш кәстрүлләр төбендәге кырым ярдәмендә ватанына һәм халкына булган мәхәббәтен күрсәтә башлады. Рәгъде булай дип аңлата: "Буш кәстрүлләр Газадагы ачлыкны аңлата. Кәстрүлләр буш, ләкин мин каршылык күрсәтәм. Бу кәстрүлләрне кулланып мин Газадагы ачлыкка карамастан каршы торуымны күрсәтәм. Мин генә түгел, ә барлык кешеләрнең ач булуын, талантлы рәссам булуымны һәм дөньяның мине күрүен теләвемне җиткерәм. Мин бик сәләтле гаиләдән. 2 бер туганым язучы, берсе рәссам, берсе Насыр хастаханәсендә журналист. Берсенең урта мәктәптәге уртача балы 99,4. Ул 2 ел элек университетка керергә тиеш иде. Мин тынычлык телим, урамга чыгуны, күргәзмәләр ачуны һәм кешеләрнең минем картиналарымны күрүен телим." Әйткәнебезчә, милләт булу гармонияда булу дигән сүз. Мөхәммәд Мәгари белән танышыгыз.
Ул шулай ук рәссам һәм үз халкының газапларын сүрәтләгәндә, алар белән бергә арыган һәм ач калган ишәкләрен дә онытмаган. Мәгари картинасын күрсәтеп, аның Сабырлык әфәндесе дип аталуын әйтә һәм булай ди. Әлбәттә, без бу ишәкнең сугышта бик арыганын, күп көткәнен һәм озак вакыт ач калуын беләбез. Ул шулай ук көндәлек тормышыбызның бер өлешенә әйләнде. Һәм хәзер Гази сызыгында бердән-бер транспорт чарасы диярлек. Мин аның рәсемен ясадым, чөнки мин аның еш кына Газидәге гаиләләребезгә азык-төлек, шулай ук күченеп киткәннәрнең әйберләрен ташыганын күрдем. Нинди шартларда булуга карамастан, фәләстинлеләрнең тарихы, хәтере һәр өлкәдә гармониялы рәвештә үсә бара. Аларның көрәше ноталарда, шигырьләрдә, рәсемнәрдә чагыла. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Газде ачлык шартларында ныклык, ихтыяр кеше һәм кешелек тапшыру тезмәбезнең бүгенге чыгарылышы ахырына якынлашты. Киләсе тапшыруда күрешкәнгә кадәр исән, имин булыгыз. Газзе ачлык шартларында ныклык, ихтыяр көче һәм кешелеклелек. Burası Türkiye'nin Sesi Radyosu. This is the voice of Turkey. Hier ist die Stimme Türkiye's. Ici TRT, Radio La Voix de Türkiye. İnca Ankara, Radyo Sedaye Türkiye. هنا إذاعة صوت تركيا. Danışır Türkiye'nin Sesi Radyosu. Ovdje Radio Glas Türkiye. Türkiye'nin Sesi Radyosu. Qui è la radio La Voce della Turchia. Esta es la voz de Turquía. Слушате емисията на български език на Радио Гласът на Türkiye. Юфлет Зари и Türkiye. 这里是土耳其之声广播电台。 اینجا انقره رادیو صدای ترکیه. دا Türkiye رادیو خصوم Türkiye زاین رادیو گایانه. Eterçiye Radyo Sadburi Türkiye Sıkma. Ovada Türkiye Ünü Radyosu. Aici Radio Vocea Türkiye. Говорит голос Türkiye. Efirde Türkiye ovozi. Gepleyer Türkiye'nin Fethi Radyosu. Ye Saday Türkiye. Anlavatınla Türkiye Avazı Radyosu. Evo İfonitis Türkiye. Ovdje Radio Glas Türkiye. Kita Radio Amriyat Türkiye. Ini adalah Radio Suara Turkiye. Hii ni idhaa ya Kiswahili, sauti ya Turkiye. Este es Radio Voz de Türkiye. こちらはトルキエの声ラジオです。 Zborova Glasot na Türkiye. Efirde Türkiye Ovozi Radyosu. It Türkiye hangi radyoya? Ovdje Radio Glas Türkiye. Türkiye Ünü Radyosu. Burası Türkiye'nin Sesi Radyosu. Тапшыруларыбызны музыкаль сәхифә белән дәвам итәбез. Сезнең өчен Гриппин төркеме җырлый. İsmin düştü bu gece dilimden, tam da unuttuğumu zannederken böldüm cümlemi tam ortasından. Bende kalan yarını duymanı istemem. Fotoğrafın düştü sol iç cebimden, tam da unuttuğumu zannederken eğildim, arka yüzünü çevirdim. Kapkara hayatımı görmeni istemem. Oysa senin hiç utanmadan aklından
düştü bu gece dilimden. Tam da unuttuğumu zannederken öldüm cümlemi tam ortasından. Bende kalan yarını duymanı istemem. Fotoğrafım düştü sol iç cebimden. Tam da unuttuğumu zannederken eğildim, arka yüzünü çevirdim. Kapkara hayatımı görmeni istemem. Oysa senin hiç utanmadan aklından neler geçiyor. Başın kimlerin omzuna düşüyor. Yanımda götürdüğün mutluluklar beni hep teğet geçiyor. Aklımdan neler geçiyor. Başım kimlerin omzuna düşüyor. Giderken unuttun hatıralar benimle dalga geçiyor. Hiç utanmadan. Hiç utanmadan aklından neler geçiyor. Başın kimlerin omzuna düşüyor. Yanımda götürdüğün mutluluklar beni hep teğet geçiyor. Aklımdan neler geçiyor. Başın kimlerin omzuna düşüyor. Giderken unuttun hatıralar benimle dalga geçiyor. Hiç utanmadan. Hiç utanmadan. Hiç utanmadan. Muhterem tыңлаучылар, Türkiye Avazı Radyosu'nun tatar tilindagi topshiruvlari şuşanın bilen ahırına yakınlaştı. Bizning programma her gün Türkiye hem Qozon vaqti bilen kindizgi saat 1'de 16 metrli qisqa dulqinning 17615 kHz yaşlığından Türksat 3A hem Türksat 4A yerçinleri bilen 3 tapqır w.trtdinle.com internet adresi aşa hem kısa telefonlarının TRT Dinle tыңla qo'shimtasidan Votis radio kanalından topshirila. Yartı saatlik topshiruvlarımızın qabatlawın Türkiye hem Qozon vaqti bilen saat kechki 8 yartıda 42 derece gün çıkış yönelişindeki Türksat 3A hem Türksat 4A yerçinleri bilen 3 tapqır w.trtdinle.com internet sahifesi aşa Votis radio kanalından tыңlay alasыз. Әлегә без сезнең белән сау булашабыз. Эфирда киләсе очрашуга кадәр.